Дөрестән дә Карсун районындагы татар авыллары Сембер Ульяновск төбәгендә иң борынгылардан санала. Аларның 4-5 гасырлык тарихлары бар. Кайбер авылларда борынгы мәчләр хәтта совет чорында да ябылмаган. Биредәге авыл исемнәре дә тарихны саклаган. Шуларның берсе Нугай иле авылы. Нугай, Нагайцы дигәннән. Шул Нагайцы дигәннән Нагайцлардан безнең авыл исеме дә киткән инде. Шунсы сөенечле, Нугай илендә балалар бакчасы да мәктәп тә эшләп тора. Бүген Чишмә дигән бакчага 26 сабый йөри. Укыту тәрбия эшләре дә татар телендә алып барыла. Татар кызы Ханифәмин, уңган буласым килә. Чәем кайнар, чак-чак әзер, яким кунакка килә. Кыймагы да кыймагы, агып тора кыймагы. Табында писеп тора, табында писеп тора. Безнең айрым бар программа татарский обучение татарский язык называется. Без рәттәбез анда сүләргә рәттәбез сланнарны күбесе, аннан әкиятләр күбесе рәттәбез. Авыл мәдәният йортының бер түбәсе астында китапханәгә дә, музейга да урын табылган. Музейга экспонатларны кем әйтмешли бөтен авыл белән җыйганнар. Бирдә хәтта 30-нчы елларда мәчет манарасының бер өлеше дә саклана. Аңа игътибар итсәгез, анда бик күп балта изендә күрергә була. Моны кисәкләрне 36-нчы елда. Айы ва каберләр синде тора. Айда бар идеме? Алар аны әттеләр каберләштеләр. Моны бер әби тоткан үзен чормада, аннан соң ничектер туры килде дә ул безгә бирде. Аннан соң берәр елдан соң янды ул. Авыл музейындагы сыман мәктәп музейында да уникаль экспонатлар байтак. Шуларның берсе Сембер төбәгенең төньяк көнбатышында яшәүче татар хатыннары күлмәге. Менә шундый күлмәкләрдән әйбәт Карсун районында һәм дә Инза районында киенгәннәр. Алар әле менә бу күлмәк истеннән озын гына шундый камзул киятергән булганнар. Монда тәнкә, эленә бер рәт тәнкә һәм башларында тишек түбәтәй киеп, түбәтәй кыдада тәнкәләр булган. Итәкләре инде менә нәк Карсунда, менә без үзебезгә дә шундый күлмәкләрне Алла ярдәме белән гынидә Казанда тектердек. Үзебезгә фольклор ансамбле өчен. Татар теле һәм мәдәнияты көненә килгән кунаклар авылның Муса Җәлил исемен йөртүче китапханәсендә дә булдылар. Китапханә мөдире Раиса Юсупова сүзләренә караганда, соңгы елларда Казаннан балалар өчен яңа гына байтак китаплар кайткан. Быел безгә бирделәр татарча китаплар. Без бик яхшы шатландык инде. Алар минем хәзер выставкада кичкенәләр өчен бик красочныйлар, бик яхшылар. Алар по федеральной программе поступать иттеләр. Татар китаплары. Татар китаплары вот карарсыз балалар өчен бик яхшылар инде. И ышандырдылар безгә имештер, әле инде каждый ел по федеральной программе вот акча выделять итергәч, безгә татар китаплары поступать итәрләр. Авыл мәктәбендә балаларга татар телен башлангыч сыйныфлардан ук укыта башлыйлар. Татар теле безнең башлангыч классларда бер сәгать телгә һәм бер сәгать укуга. Уртанчы классларда шулай бер сәгать уку язу. Ничәнче классларга бара инде? Безнең ул бара 5нче класстан алып 10нчы класска кадәр. Авыл мәчетендә исә өлкәннәр белән бергә балаларга да ислам дине нигезләрен гарәп телендә укырга өйрәтәләр. Мәчеттә дәресләр бара, Коръан уку дәресләре, апалар өчен бара, балалар өчен кичләрне бара, абыйлар өчен дә укытабыз үзләрен Коръан укырга, намаз укырга өйрәтәбез. Мәктәптә дә шулай ук дине атлы безнең бер малимәбез бар, ул апалар өчен дәресләр уздыра, Коръан дәресләре. Нугай иле мәктәбендә моннан 5 ел элек татар көрәше буенча секция ачып җибәргәннәр. Татар көрәшенә яратып йөриләр. Күбесе тырышлар, шул дигәнә йөргә тырышлар күбесе. Ничәнче класстан тынасызмы? Ну, татар безнең 2нче класстан тына, 11нче класска кадәр йөриләр. Ничә бала йөри? Бер 7-8 начальниклардан гына, юзлардан бер 10. Районда татар теле һәм мәдәнияте айлыгы тәмамлануга багышланган бәйрәм көннең 2нче яртысында район үзәге Карсунда дәвам итте. Район башлыгы Владимир Чубаров үз чыгышында һәр милләт үз телен, гореф-гадәтләрен сабый чактан ук өйрәнеп үсәргә тиеш дип, җитәкчелекнең эш кыйбласын билгеләде һәм шушы эшнең уңганнарына мактау грамотлары тапшырды. Татар мәдәнияте көннең чираттагысы март айының 2нче яртысында Барыш районында узачак. Анда шул ук көнне Зия башы авылында өр-яңа мәдәният йорты да ачылачак. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.